Илһам Шакиров белән Әлфия Авзалова исемнәрен Казанның Салават күпере торак комплексындагы яңа урамга бирелчәге хакында имеш-мимешләр таралды. Бу ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә? Мәркәзебез урамнарына исем биргәндә нәрсәгә таянып эш итәләр? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Венера Әйтова. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, бик шатбыз сезне студиябызда сәламнәргә. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр ашыда җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Бу атнада җырчы Илһам Шакиров исеме Казан үзәгеннән 20 чакрымлык ераклыкта урнашкан Салават күпере торак комплексындагы яңа урамга бирелчәге хакында имеш-мимешләр таралды. Аңа кадәр инде әлеге комплекста шунда ук Әлфия Авзалова урамы булу хакында да сүзләр ишетелде. Біз алдан ук әйтәсебез килә, бу төрле чыганаклардан килгән мәгълүмат. Зөфия апа, сез үзегез каян белдегез? Шу яңалык хакында. Менә имеш-мимешләр шулай интернеттан белдем. Ну, аның турында, Салават күпере турында минем белән сөйләшкәннәр иде. Мэрияга барып, миңа әйткәннәр иде. Но гариза чыкмаган иде, карарлар чыкмады. Ничек әйтим инде? Ну, предложение шикелле булды. Менә сезнең карашыгыз, үзегезнең ничек кабул иттегез сез аны? Менә беләсезме, кичә генә миңа бер корреспондент шалтыраткан иде. Ул мин аңа бер сүзне сөйләдем. Ул икенче сүзне язып җибәргән бүген. Но әмма ләкин ярый. Корреспондентлар, журналистларның үзләренең эше шундыйдыр дип уйлыйм. Шуңа күрә бүген без нукта куябыз тапшыруыбызда моңа. Шуңа күрә менә әйтәсем килә. Ризалык дигән әйбер, аны бит әни гомер буе яшәде Казанда. 70 елдан артык. Туды Башкирияда, үсте Актанышта, кеше булды Казанда. Шуңа күрә, ничек әйтим инде, ну бөтенсә әйтәләр, ике легенда диләр. Мин менә әни турында әйтәсем килә. Әлфия Авзалова легенда булгач, инде минемчә, ул минем үземнең генә фикерем. Ничек әйтим инде, ну исторический центрда торгач, минемчә, шунда булырга, каядыр шунда булырга дип уйлаган идем мин. Әмма ләкин барыбер кая әйтәләр шунда, пожалуйста. Мин спорлашмыйм беркем, минем вообще ничек әйтим инде. Мин теге каршы килә торган кеше түгел. Миңа әйтсәләр, аңлатсалар, мин аны аңлыйм. Әмма ләкин менә бу хакта ничектер минемчә, минем үзем башымда булырга тиеш каядыр шәһәр уртасында түгел инде. Ну, берәр нинди... Уртасы да бик әйбәт. Уртасы да әйбәт. Монда бит мөмкинлекләр күп. Бездә нинди генә урамнар юк. Волков урамы бармы? Кем ул Волков? Кем белә аны? Волков урамы булырга тиеш түгел. Газовый урамы бар бездә. Урамы бар, үзе булырга, аның исеме булырга тиеш түгел. Менә сезгә бер урам. Ершов. Кем ул? Кем белә? Ершовны шулай ук алыштыру мөмкинлеге бар. Һәм ул әлбәттә менә безнең лаеклы кешеләребезнең исемен йөртергә тиеш. Анда сүз дә юк. Павлюхин. Кем Павлюхин? Шундый ук большевик. Җиткән, булган, исемнәре булды, торды, рәхмәт әйтсеннәр. Менә бүгенге көндә әлбәттә менә үзебезнең лаеклы кешеләребезгә урын булырга тиеш анда. Нәк шәһәрнең уртасында. Кайбер кешеләр бәлкем куркалардыр, анда бит яшәүче кешеләр ничек кабул итә, моннан да тора бит әле ул. Ул бит менә шушы документ, бюрократия дип әйтгәндә, аның исемнәрен алыштыру кешегә канәгатьсезлек уятмасмы? Аның анысы да дөрес, ләкин бит Эсперант урамын сырап тормадылар, бит. Алыштырдылар. Кирәк чагында бөтенесендә эшләп була, халыкка да аңлатып, күндереп була. Һәм кирәк тә ул, һичшиксез. Менә шушындый безнең затлы кешеләребез исемнәре нәкъ шәһәр уртасында яңгырарга тиеш. Аның шәһәр читендә кемгә кирәк ул? Дөрес, менә бик зур рәхмәт әйтүегез өчен. Әни яшәде Туфан Миннуллин урамында. Ничек булды ул Туфан абый Миннуллинның урамы исеме кушылды? Иң башта Луковский урамы иде. Әни яшәде шунда. 15 ел яшәде ул анда. Аннары, хәзер әйтәм, 1-6 ел элек куштылар Салимҗанов, Марсель Хакимович исеме. И 1 елдан
Туфан абый мәрхүмкәйем үлеп китте. Туфан Миннуллин исеме куштылар ярты урам Марсель Хәкимовичныкы, Туфан абыйныкы. И бер кем дә сорамады әнидән. Син ризамы, юкмы? Бер кем дә җирмәде, подпислар собирать итеп җирмәделәр инде. Шуннан әйтсәң. Шуннан да менә индустрия кешәйтте Әлфия Авзаловага бәйле исемнең ничек итеп ишетелүе турында аның якын туганнарына. Мәсьәлә бит ничек? Менә бу инде интернеттан кемдер аша ничек ишетелү дигән әйбер, бу инде безнең дәүләттә аерым алганда безнең республикада әлеге мәсьәләнең тиешле механизм салынмауы, тиешле аның неләре эшләнеп бетмәү турында сүз бара. Бу бит инде милләт байлыгы турында сүз алып барабыз. Без милләт байлыгы ул матди яктан да булырга мөмкин. Бу инде безнең мәдәният, хәзер инде без шәхесләр турында сөйләшәбез икән. Алар шактый күп безнең, әмма ләкин милләтне милләт итеп тоткан, һәм инде милләтнең җанын саклаган, аны яшәткән, аны киләчәккә шушындый теге ниндидер ни биреп калдырган, көч, куәт биреп калдырган шәхесләребез күп түгел, бу милләт байлыгы. Димәк, милләт байлыгын ничек итеп сакларга? Аңа сак якын килергә кирәк, аның турында кайгыртырга кирәк, үзләре исән вакытта ук, үзләре иҗат иткән вакытта ук. Димәк, бу мәсьәлә дәүләт дәрәҗәсендә куелырга. Монда инде без дәүләт сәясәте турында алып, дәүләт сәясәтенең ичке сәясәтенең юнәлешләре күп булырга мөмкин, әмма милләт байлыгын саклау мәсьәләсе аерым каралырга тиеш. Алар иҗат иткән вакытта, алар иҗат иткән вакытта да, алар дөньядан киткәннән соң аларның мирасын нишли, аларның исемнәрен ничек итеп сакларга, аларның менә бу мәсьәләләр ул инде дәүләт тарафыннан билгеләнергә тиеш. Мөнәсәбәт шушындый булырга. Шуннан башка бит инде милләтне саклау, башка халыклар арасында да үзебезнең милләтебезне күрсәтү, дәрәҗәсен күтәрү башкача була алмый. Монда менә мин нәрсә әйтергә телим. Җәмәгать аның дөресен әйткәндә механизмы бар. Безнең шәһәр думасы каршында топонимик комиссия бар. Мин шул комиссияның агзасы мәсьәләне. Ул топонимик комиссияның үзенең база данных дигән нәрсәсе бар. Анда димәк бөтен лаеклы исемнәр, кемнәр шәхси тәкъдимнәрдә кабул ителә, оешмалардан да тәкъдимнәр кабул ителә. Әмма алар һәрберсе турында аннан соң сүз бара. Аның үзенең нидер тәртибе дә бар хәтта. Имеш кеше вафат булганнан соң 10 ел үтүдән соң гына исемне бирергә мөмкин дип әйм. Ләкин әлбәттә анда төрле башка чаклар 10 ел үткәннән соң гына була дип әйтелә. Ләкин әлбәттә аны үзгәртеп тә исемнәр бирәләр. Мәсәлән, шул Туфан Миннуллинга бит исемне бирделәр. Яисә Марсель Сәлимҗановка 10 ел көтмәделәр әйм, исемнәрен бирделәр. Ләкин монда тагын бер нәрсәгә игътибар итәргә мөмкин. Монда менә исемне үзгәртү яки элекке урамнарны менә инде сүзәк әйттеме? Мин килешәм аның белән. Һичшиксез. Менә Волков, Ершов, Павлюхин, Альберт Дзержинскийлар бар. Бөтенсен. Ләкин анда урамнар җитәрлек безнең шәһәрдә. Ләкин җәмәгать монда бит шәһәр бу чиракта нәрсә эшли? Исем алмаштыру котыш-кыш кыйбатка төшә. Кешеләрнең протесты дигән нәрсәне исәпкә алалар да. Әгәр дә бүгенге көн белән яшәсәң, Искәндәр абый, әгәр дә мәңгелек белән яшәсәң, киләсе яшәгән сез әйтәсез, комиссия бар, комиссия бар. Комиссияның базасы бар. Алар аны инде җәмәгатьчелек гел шушы мәсьәләне күтәреп торгач, 50% рус, 50% татар дигән әйберләр дә бар. Барлык исемнәрнең татарча язылышын безнең институтка биреп күрсәтәләр. Без аны карыйбыз. Әмма ләкин бит сез әйткән комиссия милләт мәсьәләсен караганда, милләт байлыгын саклаганда, бер шәһәрнең башкала булса да ул топонимия комиссиясы гына мәсьәләне хәл итә алмый. Димәк, дәүләт дәрәҗәсендә бу мәсьәлә каралырга тиеш. Соңгы карарны кабул итми, соңгы карарны Казан думасы кабул итә. Дәүләтнең бәлеге мәсьәләгә мөнәсәбәте булырга тиеш дәүләт дәрәҗәсендә. Рәхмәт, Индусан. Беренчедән, бу комиссия начар эшли. Икенчедән, аның экспертлары юк. Киңәшчеләре юк. Гомумән, менә шушы эшне башкаруның концепциясе юк. Әгәр дә без инде Казанны татар шәһәре дип саныйбыз икән, аның тарихына чагылырга тиеш бит. Әйтик, ни өчен безнең Сөембикә урамы юк? Менә белән килешәм, ләкин шул ук вакытта җәмәгать унытмыйк. 1552 елдан соң 20 йөз башына кадәр Казан шәһәре рус шәһәре булган.
Демәк, без монда бүтән факторларны искә алырга тиеш. Барлык татар исемнәренә Революция хәтле булган исемнәр, алар бик әз калды. Мәсәлән, Зур Кызыл урамы, Газовый, ул революция хәтле булган исем, ул тарихи исем, андый тарихи исемнәрне сакларга кирәк. Чөнки ул безнең шәһәребезнең тарихын күрсәтә. Спартаковский дигәндә дә ул завод булган. Әмма менә шундый ысулы да булырга мөмкин. Мәсәлән, элек безнең Нариман урамы озын урам иде. Аны алдылар, ике өлешкә бүлделәр һәм берсе Нариманов булып калды, икенчесе Сара Садык урамы булып калды. Шул менә Спартаковский урамы, ул бик озын урам. Аны берничә өлешкә бүлеп була. Комиссияга менә инде сүзгә көч әйтте. Менә бу айрым урамнарның исемләрен санап чыкты. Ни өчен әлеге комиссия айрым Казанны алабыз дигән? Әлеге комиссия бөтен булган урам исемнәрен алаза, базага кысала да шуны анализлап чыга. Кайсылары нинди хәлдә? Күпме анда революционер бар, күпме мәгънәсе булмаган исем бирелгән урамнар бар, башкасы. Шушыннан инде карарга була. Менә бундай олы шәхесләребез бар икән. Бүген булмаса иртәгә. Дөнья шулай корылган, алар дөньядан китә торган гадәтләре бар һәр кешенең. Димәк, без менә бу мәсьәләне бит инде алдан ук карап, әлеге исемнәрнең базасын анализлап, менә бу әзерлек булырга тиеш. Инде анализ бар, 19% татар исемнәре генә. Юк, анализ булырга тиеш, алга таба ничек итеп алып барып була дигән нәтиҗәгә эшләргә кирәк. Шуннан соң инде менә бу урамнар алышыну мәсьәләсе килеп чыкты. Безнең инде Сезнең бит аның эшчәнлеген эштән ни өчен алыштыру мәсьәләсе? Алыштыру мәсьәләсенең катлаулы икәнен ни өчен без бүген генә күрдекме? Авыз пешкәч кенә бу мәсьәләгә әйләнеп кайтабызмы? Шул ук Назарбаев. Әле бик пешмәгән, менә монда әйтеп китергә кирәк, Ким әфәнде, Салават күперендә рәсми фикерне әйтеп китәсем килә. Салават күперендә урам исеме биреләчәге әле хәл ителмәгән. Хәзер сөйләшү бара. Шәһәр үзәге дә карала, киләсе атнада тагын бер очрашу булырга тиеш. Салават күпере дип әйтергә әле иртә, диде президент сүзчесе Лилия Галимова. Мен авыз пешүне әйтәм, Назарбаев урамына бәйле рәвештә әйтәм. Ягъни Назарбаев урамы мәсьәләсендә башкача хәл итеп була иде. Менә исем алыштыру буенча әйдәгез әле сөйләшүбезне дәвам иттербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага кадәр без инде күренекле шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү урамнарга, әлеге исемнәрне бирү хакында сөйләшә башлаган идек. Исем алыштыру, урамның исемен алыштыру турында менә килеп җиттек. Сезнең бит Айрат үзегезнең урамыгызда да шушындый хәл булган. Үзегез дә очрашкансыз. Бу яңа йортыбыз элек Подамейск урамында урнашкан. Килеп урнашкач инде яңа йорт булып киткәч инде ул анда проспект университеты булды. Андагы халык, элек яшәгән халык ул яктан китте. Яңа кешеләр килде, шуңа күрә бу җиңелчә генә кабул ителде. Менә эсперанто белән чагыштырганда минем менә үземнең хатыным анда яшәде. Андагы халык аны бик тискәре итеп кабул итте. Хәтта анда ябыштырдылар Назарбаев исеннән эсперанто сүзен. Ни өчен дигәндә, чөнки кеше арасында аңлату эшләре әзрәк булмаган. Аны кем алып барырга тиеш? Әле бу бик зур сорау. Топоним комиссия аны әлбәттә алып бара алмый, ул эшне анда атаклы шәхесләрбез, алар кеше арасында йөреп моны аңлата алмый. Матбугат чаралары эшләргә тиештер. Бәлки шундый компромисс вариантлар кабул ителергә тиештер. Икегә урамны бүлеп, берсе калай тарихи исеме, икенчесе яңа исеме кабул ителә. Вариантлар күп. Әмма таяну нуктасы бу очракта миңа калса, эксперт белән җәмәгатьчелекнең фикерен тәңгәл китерүдәдер. Салават күпере өлгергәнне көтеп, аннан соң анда исемнәре барлыкка килсә, анда кем йөри? Килгән кешеләр күрәме аны, беләме, юкмы? Казанга килгән кешеләр һәммәсе бу шәһәрнең кем шәһәр икәнен, нинди шәһәр икәнен белергә тиеш. Чөнки үзебез дә чит илгә баргач, үзәк урамнарны күреп, без танышабыз әлеге шәхесләр белән, шулай бит, белешә башлыйбыз, кем исенә бирелгән проспектларны да, мәсәлән, безнең бит Чаллыда, Яршалда Сөембикә проспекты бар, һәм башкасы. Айвар әфәнде, сез бит үзегезнең тәкъдимегездә бар сезнең, шулай бит? Беренчедән мин шуны әйтмәкче булам. Шуның идем башта. Мин кичнәчәк алда үстем. Мин хәтерлим, бабай иске патефонга Әлфия җырлары белән һәм Илһам Шакир җырлары белән пластинкасын куядыр, тәлинкәсен куядыр. Менә шул җырларны тыңлап, кичнәдән күңелгә сеңдереп, мин татар кешесе булып калдым.
Казанда югары мәктәпне урыс телендә тәмамласам да, югары белемдә урыс телендә алсам да, менә шул җырлар аркасында мин үземне татар кешесе булып калды дип саныйм менә. Күпме тамашачылар кушыла миңа бик зур рәхмәт. Күпме тамашачылар сезнең фикерегез белән кушыладыр шушы мизгелдә, шулай бит? Кушыладыр, белмим ничек. Шулай тыңлап үскәннәр. Сезнең тәкъдимегез? Тәкъдиме менә без берничә ел элек, хәтерләйм, 3 ел, 4 ел элек менә Татар филармониясе директоры белән, Кадим Нуруллин белән һәм җырчы Айдар Федерахманов белән безнең шундый проект бар иде, идея бар иде. Ул филармониянең почмагы бар. Шул почмагын томалап, жабып, анда жаңа фасад ясап, шул фасад каршысында жаңа сквер ясарга. Шул скверда безнең музыка шәхесләре аллеясын булдырга. Беләсезме, анда җырчылар, композиторлар, һәйкәлләр белән бергә име. Һәм Спартаковский урамына, аның бер өлешенә, шул филармониядан башлап Назарбаев урамына кадәр Әлфия залы исемен кушырга, икенче өлешенә Хали урамына кадәр анда Илһам Шакир исемен кушырга дигән шундый безнең идея бар иде. Зөлфия апанчык һәм бик килешәм. Ул вакыт әле алар икесе дә исән инде. Хәзер алар икесе дә бакыйлыкта. Минемчә хәзер менә вакыт җитте. Вакыт җитте хәзер. Бодарлабызмы без моны? Юкмы? Искәндәр абый, без 10 ел көтәргә тиеш булабызмы соң хәзер менә бу хәл ителгәнчә? Әйткәнемчә, монда бит инде ул кагыйдә бар, ләкин ул кагыйданы кай вакыт искә алмыйлар да, исемне кушалар, шуңа күрә. Искәрмәләр була һәм легендалар. Әлбәттә, монда легендар шәхесләр турында сүз барганда, әлбәттә, монда инде минемчә андый кагыйданың кирәге юк. Ул бит нәрсә өчен каралган 10 ел? Имеш, 10 ел дәвамында тарих үзенең ниндидер хөкемен әйтәчәк, бу кеше лаекмы, лаек түгелме. Ләкин бу кешеләр турында инде без андый бернинди теге бәхәс ишеп тора алмыйбыз бит инде. Ул безнең тарихыбыз, ул безнең мәдәни инде бәхәс һәм 10 ел көтүнең бернинди кирәге дә юк, файдасы да юк. Там бер степ сүзне әйтмәкче идем. Скверлар безнең бар, парклар, яңалар барлыкка килә. Менә аларга да атаклы татар шәхесләрнең исемнәрен кушарга кирәк. Һәм игътибар итегез, менә хәзер безнең яңа ЖКлар төзелә, трак комплекслар. Аларның исемнәре нинди? ЖК Голливуд, ЖК Симфония, ЖК Сокольники, Барселона һәм башкалар. Һәм ул трак комплексларның исемнәре хәзер дә алар файдаланалар. Менә аларның исемнәре инде бернидә акылга сыймый торган нәрсәләр инде. Кызганыч, анда бернидә Казанга да, рус кешесенә, татар кешесенә дә тәңгәл килә торган исемнәр түгел. Искәндәр әфәнде, сез андый эшләргә кысыла аласызмы соң менә шушы? Юк, менә мин монда килешәм, Айдар белән. Һичсез монда теге бөтен нәрсә бит урамга кайтып калмаган, чөнки тарихи урыннар җитәрлек. Сквер дигән нәрсә бар, парк дигән нәрсә бар. Зур парк ачып була мәсәлән, әйме? Шуннан да менә Айвар әйткән фикерне мин хуплап әйтә алам, мәсәлән, татар мәдәният тарихына багышлап зур шәхесләр безгә һәйкәлләр куеп, әлбәттә анда аллеялар ачып була мәсәлән, әйме? Хәйдәр Бигичев урамын кушкан вакытта да ул кайдыр әллә кайракта иде кебек, әйме? Хәзер ул якынайганнан якыная кебек. Качандыр бит Кабан арты хәзер менә Камал театры, Мәрҗани мәчетләр урнашкан, ул шәһәрдән читтә иде бит ул. Качандыр, 16нчы йөзләрдә мәсәлән. Әлбәттә, бөтен нәрсә үзгәрә, топонимия да үзгәрә. Салават күпере дә качандыр, минемчә, зур бер ниндидер комплекс була. Зур. Аны шәһәрнең киләчәгенә перспективасын карарга да кирәктер, чөнки мәсәлән, әгәр дә 8-10 километрлык проспект була икән, нишләп без каршы килергә тиеш икән аңа? Нишләп аны бүлмәскә шулай бит? Сез бит үзегез дә танылган күренекле шәхес баласы. Менә минем дә монда белән әйтәсе килгән иде. Менә кайсыгыз белән Аяз Гыйләҗев урамы Казанда бар ул? Кайда урнашкан ул? Менә кызык иде без шуңа күрә. Нагорный бистәсендә. Нагорный бистәсендә түгел. Питомник. Урамы күргәнегез бармы? Бар. Адәм көлкесе икән. Аяз Гыйләҗев урамы. Адәм көлкесе на самом деле татарча әйтсәк инде, әйме? Питомник дигән урын бар ул, теге якта Салмышны теге ягында. Шунда 3-4 йортлык, бер катлы 2-3-4 коттедж торгандай. Бетте башка бер нәрсә юк. Аяз Гыйләҗев урамы. Сезнең фикергез исәпкә алмадымы менә шул комиссияда? Ул вакытта исәпкә алынмыйдыр яны. Менә күп кенә кичкенә бистәләр, шундый кичкенә урамлы бистәләрдә, кичкенә йортлы бистәләрдә атаклы татар шәхесләрнең исемнәре бирелгән. Мәсәлән, Юсуф Акшураның Нагорныйда ялгышмаса, монда Абдрашид Ибраһим. Нинди генә фикерләр яңгырамый, менә булар барсы да дәүләтнең
izlikli planlı rəvişdə yaxın kilirgə tiyişligi turunda söz bara. Mında biz ziratlar turunda da, mənə ziratlarını alıp qarayız, zirat məsələsi. Şuluğay bir kilip çığa. Biz Azərbaycanğa barabız ikən, özlərinin ulu şəxslərinə, milli baylıqlarına, alarının isimlərinə qarata nindi münasibət. Andağı heykəllərini alabız. Ana şul uramlardağı heykəllər, skverlar, zor bulmağan büstlar nelər aşa. Azərbaycan xalqının 1000 yıllık artım tarixin kurabız həmində Allah şunun bilə qururlanalar. Mənə bizdə şu yol bilən balırğa. Anın üçün indi dövlətinin özünün qatqı qararı, qatqı күзаллауы булырга тиеш үзенең. Инде һәр шәһәр бүгенге көндә барлык шәһәрләрне алып карыйк икән, кайда топонимия комиссиясе эшли, күпмедер дәрәҗәдә, үзләре аңлаган дәрәҗәдә. Инде 90-нчы еллар урталарыннан республикада менә индустрия закучлар депутат булып эшләгән вакытта, телләр законнары кабул ителгән вакытта шактый гына проектлар, нигезләмәләр эшләнгән иде, алар эшләп китә алмадылар, тиешле дәрәҗәгә җитмәделәр. Димәк, дәүләтнең бердән бер юлы, дәүләт үз қолына алырга тиеш, аның излекле күзаллауы булырга тиеш. Шул вакытта гына без каяндыр ишетеп, очраклы рәвештә аның тәртибе туганнары белән ничек итеп эшләнелергә тиеш, туганнары каян белергә тиеш, аны кем җиткерергә тиеш менә бу мәсьәләне. Ул кая килеп, нинди рәвешле үзенең ризалыгын бирергә. Димәк, менә булар барсы да излекле рәвештә язылган булырга тиеш. Аны һәр кеше белергә тиеш. Һәм җәмәгатьчелекнең фикере ни дәрәҗәдә исәпкә алына? Сүземне әйтәсем килә. Менә сез әйттегез, бик кыйбатка чыга хөкүмәткә менә алыштыру, әйме. Дөресен генә әйтим, әни 17 яшьтән килде филармонияга, бик авыр булды әнигә, үзе тырышты, тырышлыгы белән алды, халкыма хезмәт итәм, мине халкым ярата, гел шуның турында әйтте. И эшләде акча шушы хөкүмәт өчен. Ул алды 14 тәңкә концертына. Меңләп бирде хөкүмәткә. Нежели хөкүмәтнең акчасы юк. Акча юк дигән нәрсә дөрес түгел. Менә шунысын гына әйтәсем килә. Мин ышанмыйм аңа. Мин аңа ышанмыйм, Аллай түгелдер дип. Әле нукта куелмаган, без ышанабыз, чөнки әле тагын менә бу атнада очрашу булачак. Анда хәл ителер дип ышанабыз. Инде сабый, урамнарга күренекле шәхесләр исемен биргәндә нәрсә тояну нуктасы булырга тиеш дип исәпләйсез. Менә безнең иң беренче рәвештә Казанга килгән кеше Казанның нинди шәһәр икән белергә тиеш. Аның тарихы. Әйтик, 1549-52 елларда Казанның 6 капкасын кем саклаган? Исемнәре бит бар. Исемнәре бар бит. Нигә аларның исемнәре кушылмый? Нигә шушы шәһәрне, шушы ханлыклы барлыкка килгән Улы Мөхәммәдкә һәйкәл юк, урам исеме дә юк. Шулай бит, Сөембикә исеме дә юк. Шуның өчен менә тарих тулысы белән чагылырга тиеш монда. Ул мөмкинлекләр юк түгел. Менә акча юк дигән сүз. Үзәк урамнар турында сүз бара, шулай бит. Акча җитәрлек. Футбол командаларына гына да, хоккей командаларына күп акча китә. Аларны кем санаган? Менә монда җибәрсәк, шушы эшкә, менә шушы изге эшкә, ул әлбәттә милләтебезгә зур этәргеч булыр иде бүгенге көндә. Һич шиксез. Икенчедән инде менә урам исемнәрен алыштыру дигән мәсьәлә катлаулы, акчасы, башкасы, анда яшәүчеләр ризамы түгелме? Бу мәсьәлә ул һәр вакыт, һәр җирдә булган һәм булачак. Әмма ләкин аны бит өйрәнергә кирәк. Ни өчен ул каршы? Аның нинди проблемалары бар? Менә бу мәсьәләне бит өйрәнеп, инде урамнарның исемнәрен алыштыру дигәнә бер ул алга таба да булачак. Казан арта, ниндидер инде поселоклар, авыллар килеп кушыла. Хәзер инде әллә ничә җирдә бер үк исемле урамнар барлыкка килде. Буталы бетәләр, кайдагы урам ул? Димәк бит менә бу мәсьәләне барыбер хәл итәргә кирәк булачак. Ул мәсьәлә, димәк, кайсыдыр урындагы урам исемен барыбер алыштырырга кирәк. Димәк, моның үзенең механизмы булырга тиеш. Аның өчен шул урамда яшәгән кешегә ни өчен ул каршы? Аерым бер мәсьәлә генә. Менә мин каршы икән, димәк минем каядыр барып паспортымны алыштырырга кирәк булачак. Анда мин печать суктырырга тиеш, адресны үзгәртергә тиеш, почта килә, башкасы. Менә бу мәсьәләләрне миңа кем хәл итеп бирә? Гадиләштерергә, шулай бит, ярдәм итәргә. Димәк, монда яшәгән кешеләргә өстәмә проблема тумаска тиеш. Беренчедән. Шуннан инде алар өчен әйтүгә, мин Җиңү проспектында яшим икән, Җиңү проспектым ул ниндидер бер башка исемгә алыштыралар икән. Минем өчен аерма зур түгел. Әмма ләкин миңа дәүләт
өстәмә проблема тудырмаска тиеш менә бу мәсьәләләрне хәл иткәндә. Бүгенге күтәрелгән мәсьәлә минемчә бик мөһим безнең шәһәр өчен. Әмма ләкин менә мин архитектор буларак шуны әйтмәкче булам, әйтергә тиеш мин Казан шәһәренең милли йөзе җитмәгәненә, милли тутар йөзе җитмәгәненә мин бик борчылам. Аның архитектура ягыннан да милли йөзе җитешми. Исемнәр, уран исемнәре ягыннан да аның милли йөзе җитешми. Менә хәзер килдем Солнечный городтан. Бер язым да юк татар телендә. Бөтенесе урыс телендә, чит телендә, бер татар телендә бер язым да юк. Шәһәр сүзе дә дөрес язылмаган бит. Шәһәр сүзе дөрес язылмаган. Бөтенесе алар бер мәсьәлә, бөтенесе бер мәсьәлә, катлаулы мәсьәлә. Без аны бөтенебез bütün җәмәгать белән бу мәсьәләне бергә чишергә тиеш. Мөхтәрәм кунаклар, тиешле кешеләр ишетерләр дигән теләктә бүген саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.